TMTV. Ач кешегә чәчәк исеннән чәлпәк исе тәмлерәк ди татар халык мәкале. Дуслар, ачыктыгызмы? Әгәр дә шулай икән, без ТМТВ телеканалында тәмле көрәшебезне башлап җибәрәбез. Табигатебез шау-гөр килеп чәчәкләргә күмелгән мәлдә, инде язның соңгы көннәрендә безнең аш бүлмәсен тагы да ямьләндереп, безгә кунакка килде Татарстанның халык артисты, сезнең яраткан җырчыгыз, популяр җырчыбыз Гүзәл Уразова! Каршы алыгыз! Гүзәл, сәлам! Сәлам, сәлам, Булат. Ой-ой-ой! Көн, Нәрсәләр TV күтәреп каналын килдең син? караучылар. Бумы? Таныйсыңмы? Таныйм, әлбәттә. Бу мини тырма. Бездә бездә тырма диләр. Бездә Сездә- тырнавыч диләр. Тырнавыч. А, Тырма тырнавыч, диләр. тырный торган. Тырный торган. Тырный әй. торган. Мини хәзер җайлы. Бакчада эшләргә как раз сезон. Шуңа күрә сезгә менә шушындый бүләк белән килдем әле мин. Ой, рәхмәт. Бу иң кирәкле бер. Әйе. Мин моны студиядә калдырмыйм, мин моны өемә кайтып китәм, әйеме? Шулаймыни? Әйе. Ярар, Болар үзең белән генә гел карарсың. эшләп булмый бит инде. Ләйсән Ризык мондый пешергәндә берләрне ярата. Менә сиңа бүләк. Бүләк өчен зур рәхмәт. Ярар. Безнең тапшыру әле хәлләр сорашканчы инде әйтим. Мондый форматта әле синең тапшыруда безнең булганың юк. Юк, мин Соңгы тапкыр килгәндә сез Илдар белән 2018 елны каршы алганда декабрьнең 31-ндә килгән идегез. Шулай булган икән, әйе. Курантлар инде яңа елны, яңа елны игълан иткән вакытта дип әйтик. Әйе. Менә хәзер син бер үзең генә, мин бер үзем, син бер үзең. Һәм безнең телевизион тамашачыларыбыз хәзерге формат буенча безнең телевизион тамашачыларыбыз рецептлар юллыйлар. Мин сиңа хәзер бер рецепт тәкъдим итәчәкмен. Мин әле үзем дә белмим нәрсә икәнен анда, миңа да сюрприз. Әйе. Һәм син шул фото буенча карап, шундый ук ризыкны әзерләргә тиеш булачаксың. Әгәр дә тапшыру ахырында син әзерләгән, пешергән ризык нәкъ шулай фотода кебек килеп чыга икән, Әйе. сиңа тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлар җәмгыятеннән әлеге таба бүләккә тапшырылачак. Димәк, син җиңеп алдың. Әгәр дә килеп чыкмаса, нәрсәседер теге ягы, бу ягы, төсе килмәсә, э, кызып җитмәсә, пешеп җитмәсә, бу бүләкне без бу табаны шул рецепт юллаучыга озатабыз. Гадел бит барысы да. Гадел. Менә. Шуңа күрә син әзерме? Сразу юллауч, юлласам буламы? Була, әйдә без сразу юллап, э, просто теге сөйләшеп кенә утырырга да мөмкин. Без синең Юк инде, алай белән тапшыру барышында. О, э, Эшләмичә дә булмый. Әйе, Эшләргә эшлибез. кирәк. Пешереп карыйбыз. Шуңа күрә ничек килеп көрәштән чыгар. курыкмыйбыз. Әйе, әйе. Без көрәшкә әзер. Игътибар экранга карыйбыз һәм танышабыз сиңа каршы көрәшүче көндәшең белән. Миндубаева Камилә, 32 яшь, Түбән Кама шәһәрендә яши. Балалар бакчасында музыка тәрбиячесе булып эшли. Җәй көннәрендә бакчада чәчәкләр, җиләк-җимешләр үстерә. Ял көннәрендә авылга әти-әнисе янына кайта. Кечкенәдән рәсем ясарга һәм киемнәр тегәргә ярата. Киләчәктә үзенең кием кибетен булдырырга хыяллана. Я, Гүзәл, Ка Камила белән таныштык. Камиләдер инде ул. Камилә булсын. Тута, ә син кызыңа кем дип дәшәсең? Ну, мин Камилюшка дим. Камилюшка, ә татарча Камилә бит инде. Камилә, менә, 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 менә кызыңның адашы. Мин сиңа хәтта аның фотосын да күрсәтәм. Менә. Безнең әле э, коллега дисәк тә була. Музыкальный воспитатель бит. Вәт, э, ә ризыгы, ризыгы, ай, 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 шундый, менә шундый, менә мондый нәрсә. Күргәнең бармы мондый нәрсә? Мин үзем дә дөрес әйткәндә. Күргән бар. Мондый. Ошаган юк дигән күк булды инде бу. Бу французский ризык. Дага. Э, моны Нижнекамскийда гына пешерәләр. Бу кордон блю дип атала. Менә бу Нәрсә? кордон блю. Кордон блю. Кордон блю. Французлар шулай ди, кордон блю. Кордон блю дигән әйбер. Э, бу тавык Тавык моның Эчендә нәрсәсе? эчендә нәрсәдер әй менә. Сыр, ну, французлар бит сыр ярата. Әйе. Сыр һәм ветчина. Колбаса инде безнеңчә. Колбаса, әйе. Ну, панировкасы бар. Панировкасы бар инде. Әйе, әйе. Монда миңа калса, тавыкны болай иттерәсең, болай иттерәсең дә, эченә теге берен саласың, алай итеп ябыштырасың да, тегеп куясың, белми тегәсең, э, нәрсә беләндер, степлер белән ябыштырасың да. Һәм плитәгә. Әйе, панировкага. Хоп. Бетте китте Ну, син моны вәссәлам. пешергәнең бардыр инде? Юк. Ә, юк? Юк, юк, чынлап юк пешергәнем юк. Мин моны Исемен мин беренче фаразлыйм. ишеттем. Мин дә беренче ишеттем бу исемне. Э, беренче ишетәсеңме, юкмы, минем анда эшем юк. Син моны әзерләргә тиеш. Тапшыру шарты буенча шулай. Ярар. Димәк, мин сиңа уңышлар теләп калам. Хәзер бөтен Рәхмәт. теге тавыкларым Син да китәсеңме? юк. Мин монда калам. Мин күзәтеп торачакмын. Болай икән дип. Димәк, э, пешерү пешерү процессын башлыйбыз. Я, Гүзәл, менә Кордон блю өчен миңа исем бик ошады. Бөтен нәрсәләр өстәлдә. Э, сезнең теге, сезнең бәхет тавыктан була инде. Син килгән, һәр килгән саен сезгә тавык пешерттерәбез. Ит ризыгы әйбәт бит инде, Тиз пешә, әйе. Тиз пешә. Тиз пешә. Син үзең дә әйткән бик яратабыз тавыктан әзерләргә дип. Коз, тавык. Безнең безнең әйберләр. Тавык, ветчина, хәләл. Хәләл. Сыр. Ярар. Э, йомырка хәләл, йомырка күкәйме сездә? Ничек диләр? Аны хәләл икән каян беләсең? Ничек инде? Хәләл тавыктан. Аны һәм бөтен панировка өчен беләр. Все. Гүзәл бөтен нәрсә өстәлдә. Ансат бит, ансат. Моны Нәрсәдән башлар идең? китерәсе бар. Миңа калса, иттән башларга кирәктер. Әйе. Тавыктан башлап карарбыз. Менә нишләтәбез аны? Син әйдә сөйләп кара, мин әйтерем. Мин мин бераз гына беләм. Син беләсең, беләсең. Мин мин бераз. Син күрдең. Мин әйе. Фотода киселгән. Менә бу әйберләр. Уртасына кыстырылган бит инде. Аның эчендә иде. Аның эчендә булгач. Миңа калса, моны иң беренче кисәргә кирәктер инде барыбер. Ярырга кирәк кеберәк дип аны мин димим. Ну, ярабыз әйдә. Э, чөнки безгә нирәк кирәк? Моны ярып була микән? Һәм Тукта бу. Әйдә, менә монысыннан башла әле, Гүзәл. Менә монысыннан. Монысыннан башлап кара әле. Бу, бу зуррак бит әле. Монысы зуррак. О! Ярар, әйдә монысыннан. Так, нишләтәбез моны? Моны бит болай бөкләп булмый. Юк, юк, моны моны кисәргә кирәк. Әйдә без моны бөттереп. Әһә, менә, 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 менә. Уртасыннан әйдә кисик. Бармак, бармакларын яме тик күрек. Мин һаман кеше. Шап. Монысын калдырып торыйммы? Калдырып торсаң да була. Берсеннән эшләп карыйк башта. Бу безнең Бу бит җәелми. Җәелми. Җәелми бит бу. Әйдә әле уңган хуҗабикә уйла әле, җәелмәсә нәрсә эшләргә, нәрсә эшләп була? Ну, отбивай итәбез инде. Каток белән чыгарга. А, тукта, син алай отбивай итәсеңме? Юк, ну, нәрсә бар инде кул астында? Отбивалка бар. Бармы ни? Бар. Давай бир. Так. Менә ул. Ух ты. Чүкеч. Чүкечме сездә? Чүкеч. А? Чүкеч. Бездә молоток диләр, чүкеч диләр. Кара, гүзәл, гүзәл, син бит беләсең, лайфхак, әмма мин инде монда бу тапшыруда ничә ел эшләп, мин аны, белмим, беренче сезонда ук күрсәткәннәр, ул идея миңа бик нык ошады. Һәм мин һәрвакыт шулай иттереп, менә итеп каплыйлар да чәчрәмәсен өчен. Э, никәй микән? Менә шулай иттереп кыйныйлар бездә. Син моны болай кыйный аласың, болай кыйный аласың. Үзеңә кара инде, яме ничек дә. Ну, давай, тегеләй дә, болай да. Бер, ике, өч киттек. Сезнең өйдә кем бу эшне башкара? Кем кыйный, что ли? Юк. Кем тавыкны кыйный сезнең? Тавыкны, тавыкны мин кыйныйм инде. Э, син Илдарны чакырып, Илдар, җаным! Ул Кирәк булса. Ага, безнең. Әйберләр коела башлады. Сөтләр коела башлады, һә. Так. Бу эре тавык. Ну, болай бик ышанычлы кулында тотасың син бу чүкечне. Мин бит инде әтинең беренче улы кебек. Гаиләдә бөтен эшне олы балага башларга туры килде дип. Аллага шөкер. Эшләп үстек. Курыкмыйбыз эштән. Так. Күрсәт әле, күрсәт әле, ничегрәк булды бу? Минем хәл юк инде ул. Когдон, когдон, ког, когдон белү, карыйга, карыйга, карыйга әле сакаш. Исәнме син? Ничек? Миңа калса җитә. Башкаларны шулай эшлибезме? Бу Әйдә берничә нәрсә, булган, бу миңа калса булган. Әйдә. Булгандыр дип уйлыйм, әле шунда. Монда куеп тор әле. Монысын куеп тора. Монда куеп тор, монда куйсаң да була, ничек куйсаң да. Башкаларны шулай эшлик әле. Башкаларны кыйнап чыгабыз башта. Бу. Монсы, әйдә менә монысын. Монысын калдыр. Ике кисәк безгә җитә. Ә шулаймы? Ике кисәк җитә. Монысын бүлеп тормыймы, шулай гына калдырыйм. Юк, бүлеп торма. Шулай гына. Так, киттек. Я, тавыкны кыйнадык. Әйдә без аны ике өлешеннән генә ясыйбыз, безгә җитә. Миңа анда. Миңа калса. Хәзер инде менә, менә хәзер каплап та була. Әйе, әйе. Каплап була, әйе. Ярар, җиңне генә бераз ничектер. Сызганасыңмы? Сиңа карап, минем сызганасы килә. Сиңа карап дөресрәге үземнең булмаган җиңне сызганасы килә башлады. Менә, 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 рәхәтрәкме? Э, хәзер рәхәтрәк. Ярар, э, син хәзер эшне башкарасың. Монда бит инде нәрсә эшләргә кирәк, беләсең. Әйе, әйе, аңладым мин нәрсә эшләргә кирәк икәнен. Ветчинаны алып, уртасына кисеп салыйк без аны. Ярар, менә син э, олы кыз дидең. Әтинең олы кызы мин дидең, син шулай бит? Шулай инде. Улы урына эшләткән, эшне белгән. Синең олы кызың быелны сезнең дип әйтик инде ярар. Синең түгел, Илдарныкы да бит әле ул. Әйе. Әйе, 9 сыйныфны быелны тәмамлый, шулай бит? Тәмамлый, Аллага шөкер. Менә шулай туры килде, соңгы чирек, дүртенче чирек. Монда мәктәптә теге укулар да шундыйрак булды, удаленный дип әйтәбез инде, онлайн, бөтен нәрсә онлайн, имтиханнар хәзер. Шулайрак булды шул. Ничегрәк булды ул укулар? Нәрсә әйтим? Узды ул. Онлайн уку миңа калса бер яклап уңайлы инде ул, икенче яклап бала өйдә рәхәт. Бала өйдә рәхәт, әйе, бит күреп торасың. Икенче яклап үзләре дә арыйлар инде өйдә утырып барыбер. Монда инде иң э, мөһим нәрсә интернетның яхшы эшләве. Әйе, интернет эшләмәсә укымыйсың дигән сүз бит инде. Сыйфаты ә, кирәк. Таләпләре ничек булды менә 9 сыйныфта бит инде аларның? Анда ОГЭ түгелме соң? ОГЭ, ОГЭ бирәбез әйе. Әйе, ОГЭ бирәбез. Ә, укуын дәвам итәчәкме 10-да 11-дә? Яисә инде булды? Әлбәттә. Юк, юк. Әни, әти, техникумга китәм. Юк, инде җибәрмибез. СПТУга барам. Бала булып йөресен әле үзебез янда. Безгә шулай. Һәм инде быелны, быелны миңа калса сез сезне күптән балалар белән болай иттереп озак өйдә булганыгыз булмагандыр, әйме? Ой, Балалар сөендеме? Балалар сөенде, үзебез сөендек. Без һаман әле аңлап бетерә алмыйбыз. Шундый рәхәт икән, әйме? Безгә шундый көннәр биргән дип без хыяллана идек кенә ул, ул турыда. Ә менә тормышка ашып куйды бит, чынлыкта да шулай булып куйды. Бер яктан без бик сөендек. Чыннан да балаларны күргән юк, ничек үскәнен, ничек йөрегәннәрен. Иртән утырып э, ашыйбыз бергә, обед ашыйбыз, кич ашыйбыз, аптырап йөрибез. Балалар теге куркмыйлар безнең өйдән. Үз бәхетләренә балалар үзе ышанмый дигән. Сез һаман я, сез концертка китмисезме? Ә хәзер кибеткә чыкканда да, сез кая дип теге куркып куялар теге. Менә ничек концерт эшчәнлеген башлыйсы болар? Ой, белмим менә, монда хәзер авыррак булыр инде булыр. Балалар чынлап та бик нык бәйләнде менә бу э, периодта, бу вакытта. Шуңа күрә, дуслар, һәрбер э, минусның аның плюс яклары да була. Менә без, без күбрәк плюс якларын эзләргә тырыштык инде бу. Әлбәттә, эзләргә кирәк. Ул вакыт барыбер чор узачак та китәчәк. Без аннан соң аны искә генә төшерергә калсын, теге елмаеп, көлеп кенә. Шулай. Э, инде ә, уртанчы Камила. Камила беренче классны бетерә бит инде, шулай ук онлайн укыйлар. Укый алдылармы соң алар? Беренче сыйныфта бит иң авыры диләр. Миңа калса, аңа бик җиңел булды аларның. Алар бит инде гомумән планшет белән укыйлар иде. Үзләренең компьютерлары, Chromebook дип йөртәләр инде алар. Ә шулаймыни мәктәптә китаплары юк? Китаплары бар, Chromebookта инде бөтен әйбер. Бөтен дәресләр, бөтен расписаниелар, бөтен вакытлары, гомумән бөтен нәрсә шунда. Бөтен нәрсә онлайнда. Әйе, әйе. Алар шуңа күнеккәнрәк булып чыкты. Менә бит, тә. Шуңа күрә җиңелрәк булгандыр бәлки аларга. Самир Самир тоже укый. Тукта, укый дип әле аңа 5 кенә яшь түгелме соң әле? 5 кенә яшь, ләкин э, без бит инде ха мәктәпкә әзерләнү бара аларның. Шуңа күрә алар да укыдылар. 6-нчы, 6 яшьтән генә түгелме әле? Подготовишка дип әйтәсеңме? Подготовишка инде, әйе. Алда юлга мәктәпкә барамыни инде? Бәлки бирербез дип торабыз әле без. Аптырап. Ул 5 кенә яшь бит әле. Ну, ул укый. Укыса инде, баланың бала чагыннан мәхрүм итмәгез инде. Ярар. Үзе ашкына әллә мәктәпкә? Үзе ашкына, миңа калса, аңа кызык түгел шикелле инде анда балалар бакчасында. А, ну, алайса, алайса. Апасы белән узышалар бит алар, бергә укыйлар. А, Камила белән. Камила белән, әй. Аңлашылды, аңлашылды. Ярар, ярар, бирсен Ходай. Туа бар бит әле шундый ниләр, вундеркиндлар 4 яшьтән дә мәктәпкә барышлар, 5 яшьтән дә. Әйтмим инде вундеркинд дип. Белә. Хәзерге замана баласы. Әйе, инглизчә әзрәк сөйләшәләр. Шулай. Минем 2 яшьлек бала бит инде 1 2 3 4 5 дип саный. Соң мин сиңа шуны әйтәм. Миннән яхшырак беләләр. Без ипилек тозлык кына алар кирәген әйтәләр. Без теге җырлап кыра бирә алабыз инде. Инглизчә. Үзебез ишеткәнчә, үзебез аңлаганча. Әйе. Булат, мин моны тозладым, әйме? Борычладым. Эченә кыстырам. Минем уйлавымча, бу ветчина да әле беләсеңме, калынрак дип уйлыйм мин, беләсеңме, яб ябырга җайсызрак. Менә ябып кара син, тагын юкарак кисә алырсың микән? Белмим шул. Юкарак кисә алсаң, минем уйлавымча, шәбрәк булыр иде. Кистем. Менә, менә. Әзрәк. Ветчина бар ул. Без мондый берни эшләп караган юк, дуслар, менә э, бу эксперимент үзенә күрә эксперимент. Э, сезгә бик зур рәхмәт, шундый рецептлар юллаганыгыз өчен кызыклы рецепт. Мин үземә дә кызык. Мин әле моны кайткач, Алла бирсә, өйдә ясап пешереп карыйм. Идея миңа шулай ук бик нык ошады. Әйе, ансат әйме, тиз генә. Ансат та, һәм миңа ансат тәмле дә булырга тиеш. Капланамы? Менә, менә хәзер инде более-менее ошый башлады әйме. Дигән кебек. Сырлары чыгып тора. Аларны кисеп ат син. Артык өлеше. Артык өлеше кисеп атабыз. Матурлыйбыз аны хәзер. Матурлыйбыз. Менә. Ага. Артык пыртык җире. Әйе. Ярар, икенчесендә хәзер шулай эшлибез дә. Соң куеп торасың монда читкәрәкме, каядыр алып куярмын. Так, дарак куеп. Нәрсә килеп чыга, шул килеп чыга, әйдә. Җиңелүдән дә куркырга кирәк түгел. Җиңелсәк тә барыбер яхшы эш булачак. Бу таба яхшы кешегә китәчәк, дер дип уйлыйм инде. Так, ничек ябабыз? Болай ябабызмы? Ә бәлкем шулай ябыргадыр. Әйдә шулай. Йо, йо, йо. Әйдә шулай карыйк. Киң ягы белән япсаң, анда бөтен ветчинаң сыйды. Ярар, олы кыз турында инде сөйләшүне дәвам итәбез. Э, сезнең концертларда да инде ул катнашты. Шулай бит хәзер менә олы балалар да кул астына керә башлады. Шул яшькә дә җиттек инде дип. Сөйләмә. Я, нәрсә ди, үзенең тормышын бәйлисе киләме? Әйе, иҗат белән. Дөресен әйткәндә, шөгыльләнәме, музыка мәктәбенә йөриме? Юк, ул музыка мәктәбенә йөреми, профессиональ шөгыльләнми. Өйдә менә үзенчә көйләп йөри, үзенә нинди җырлар ошый, шуны тыңлап, шуны җырлап йөри. Ул инглиз? Инглиз җырлары ошый аңа, чөнки аның репетиторы бар. Инде 3 ел без репетитор белән шөгыльләнәбез. Так, син минем җиңне сызганасың инде. Татар, татарча җырлар азрак тыңлый инде, сезнекен генә. Юк, тыңлый, тыңлый, бөтен җырларны тыңлый. Юк, безнекен генә түгел, гомумән татар радиосын тыңлый ул. Шулай. Әле андый балалар да бармы нинди? Бар, нишләп булмасын. Безнең балалар тыңлыйлар, бөтенсен тыңлап, җырлап, биеп йөриләр алар. Әйе, э, репетитор менә 3 ел дидең. Әйе, инглизчә репетиторы бар. Мин бик шатланам. Аның э, акцент дигән әйбере минималь дип әйтик инде. Инглиз теленнән инде. Инглиз теленнән, әйе. Шуңа күрә ул инде инглиз җырларын үзенең күңеленә ошагач, теге башкара инде, рәхәтләнеп. Әле болай бу теге аның просто теге кызыксыну гына. Кызыксыну гына, әйе. Мин теге менә җырчы булам, ни булам. Юк, андый. Андый сүзләр әйткәннәр юк. Уйларда, уенда да юк андый әйбер. Әйе. Шуңа күрә Ярар, ә кечкенәләре ничек ул яктан, музыка ягыннан? Илла Камила безнең җыр э, дәресләренә йөргән иде. Сыр кирәк булачак. Ага, сыр кирәк булачак. Җыр дәресләренә йөргән иде, балалар бакчасында булган вакытта. Әйе. Хәзер инде укый башлагач, әзрәк вакыты кимеде. Арткарак планга калды. Әйе. Самирны бассейнга бирәбез дигән идегез. Бирә алмадык әле. Һаман бирә алмадык. Һаман ваннада гына йөзәмен әле. Әйе. Үсеп бетте инде ха, ваннада кечерәйде. Хәзер ваннада кечерәйде инде. Так. Концерт эшчәнлеге менә быелны бит инде шулай ук күпләрнең концертларына зур, мин әйтмим зыян дип, әйме? Менә тукталды. Әйе. Гастрольләр нәкъ менә уртасында ук булмаса да инде өчтән бере әле калган иде миңа калса. Бик зур шәһәрләр калды. Зур шәһәрләр. Самара яклары. Анда инде билетлар да сатылган булган. Яклары билетлар бик сатылып беткән. Сорыймы билетны калдырабыз димеләрме? Күпләре без көтәбез концертны диләр инде, кадерле тамашачылар безне аңлыйлар. Бу ситуация бездән тормаганны аңлыйлар. Шуңа күрә, әлбәттә, билетларны калдыручылар күп булды. Бәлки кемнеңдер э, билетларны кайтарырга теләге булса, андый мөмкинчелек булды. Һәрбер кассаларда Ә бит уйлыйлар, акча сездә дип. Юк, акча бездә түгел. Акча менә кая кассада калдырасыз, акча шунда инде ул, шуңа күрә ул безгә кагылмый. Концерт булмыйча торып, ул акчаны артистларга дуслар бирмиләр. Шуңа күрә монда инде дөрес аңларга кирәк. Ситуация. Юк, халык бик бик дөрес аңлады бу ситуацияне миңа калса, барысы да түземлек белән көтеп торалар безнең э, күчереләме концерт дип сорап торалар. Шуңа күрә аңлаулары өчен бик зур рәхмәт әйтәсем килә барысына да. Иң мөхиме, сау исән булыйк, дуслар. Аны концертын Алла бирсә бирербез. Концерты булыр, булмый калмас. Сезоныбызга әзерләнәбез. Инде менә Алла бирсә, 17-нче яңа сезонга аяк басабыз без шуңа. Ә бу яңа сезонда э, бу концертлар менә теге шәһәрләрдә булмыйча калды бит инде. Әйе, әйе. Аларда шул программа булачакмы әллә инде теге юк? Кара әле, боларга яңа программа килә, безгә искесен күрсәтәсезме дигән кебек? Юк шул, без яңа программа белән килербез инде. Э, без инде иске дип әйтмибез инде безнең искесе юк э, әйе ләкин яңа җырлар белән яңа яңа репертуар репертуар белән әйе яңа сулыш белән без 17 сезон белән сезгә килербез алла бирсә алла бирсә алла бирсә инде концертлар булыр дип ышанасы килә булсын инде ачсыннар инде ул концерт залларын ачмасалар онлайн концерт биреп ятып булмый онлайн белән генә ерак китеп булмый ярар дуслар безнең э, тапшыруыбызның спонсоры генераль спонсор Кукмара металл савыт-саба заводы турында да берничә Матур җылы теләкләремне әйтеп узыйм әле. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Һәм уңайлык өчен инде әлеге заманча шәп савыт-сабаны дуслар, сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Бигрәк тә соңгы вакытларда бу ысул инде бик популяр. Интернетка кереп заказ бирәсез, өегезгә китереп бирәләр. Һәм э, әйтергә кирәк инде аларның бар фирменный кибетләре Кукмарада, хәзер инде кибетләр ачыла башлады. Һәм Казанда да 3 адрес буенча урнашкан. Павлюхин урамы 114 адресы буенча беренче кибетләре, аннан соң Рихард Зорге 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында һәм шулай ук кварталда дип әйтәбез без Мусина урамы 23 Б адресы буенча урнашкан Кукмара кибетләренә барасыз да табалар. Э, Казаннар менә бигрәк тә актив ял өчен әле ул бигрәк тә менә соңгы э, җәй көне, җәй җиткәндә, аларның бит зур казаннары да бар анда теге. Кем дә әйтә, котелок ди инде. Белмим, казан, мангал, э, ыслау өчен теге копчение өчен дип менә бөтен нәрсә бар инде. Җыясыз да өегезгә алып кайтасыз. Нәрсә кирәк? Шәп табалар. Әйе. Сездә ул бар. Бар, бар, без шуңарда пешерәбез, шуңа әйтәм, шәп табалар дип. Я, Гүзәл, э, беренче этап тәмам. Әйе, мин моны Безгә икенче этап. Әзрәк рәвешен китерергә тырыштым. Без аны матур итеп кисербез, ә болар күренмәс ул, ә? Хәзер әйдә, мин уйлыйм, онда әзрәк әвәләргә кирәк. Әвәләргә кирәктер дип, әйе. Гүзәл, булмый бу. Кая, кайшы, кайшы кирәк. Мин, мин, тута, мин моны кисим. Бер, бер кызык сөйлим әле. Әйдә, сөйлә. Әйдә, кызык сөйлә син. Кызык сөйлә дип. Илдар сөйли инде моны. Бер заман ди, әти ди, ит чаба ди инде. Чаба да ди, бер заман ди, ни Җиңе. Җиңе төшеп китә ди инде. Күтәреп куя да тагын чаба ди, тагын төшеп китә ди моның җиңе. Шулай итеп тегенең җиңен алган да, чапкан да тиң җиңен моның монда сызганып куйган да, аннан соң чаба башлаган дип шуның кебек. Кайчы белән. Минем җиңне сызганып куйыйм әле. Гүзәл, монда сиңа йомырка да кирәк булсын. Сез панировка әйберләр пешергәнең бармы? Гади тормышта менә көндәлек көндәлек тормышта алай бик мәшәкатьләнмибез инде. Бик сирәк, бик сирәк әйе. Нәрсәдер шундый берәр әйбер ашысы килгәндә генә. Гомумән парда пешерергә тырышам. Шуңа күрә лайфхак, яисә киңәш. Киңәш, киңәш итәм. Моны да парда пешереп буладыр ул. Миңа калса бик тәмле буладыр. Була, ләкин озак буладыр дип уйлыйм. Ләкин озак буладыр. Без аны алай дип торабыз, аны Кукмара табасында гына кыздырырбыз, яме. Так. Бу да кирәк. Бу да кирәк. Монда өч этап узырга кирәк. Әйдә мин башта моны. Чәнечке белән шылтыр, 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 шылтыр итәбез дә. Мин боларны алып куйсам буладыр бит, болары, болары, болары кирәк түгел безгә хәзер. Болары читтәрәк торсын. Инде бу э, самоизоляция вакытында нәрсәләр генә пешереп карамагансыздыр? О, сүләмә. Менә иң истә Пешермәгән әйбер калган калмады. Эшләмәгән эш Ашамаган- калмады, охшамаган әйбер калмады. Бакчалар ялт итте. Аллага шөкер. Өйләр ялт итте дип Ой, эш күп икән ул. Ну, эш өйдә яшәгән кеше белә инде, эш күп инде анда. Көндә эшләсәң дә бетми ул эш. Яра, шулай да менә иң теге истә калган ризык нәрсә булды? Ну, Илдар пешердеме соң? Илдар. Илдар нәрсәләр белән сыйлады? Илдар бит безнең бит казан бар, син әйттең бит инде казан. Шушы казанда без мәш киләбез инде. Анда казанда бит плов пешерсәң дә тәмле. Хашлама. Хашлама пешерсәң дә тәмле. Нәрсә пешерсәң дә менә урамда. Шурпа, урамда пешергән әйбердән дә тәмле әйбер юк миңа калса. Ансат. Ансат бер юлы пешерәсең, күп итеп була, бер-ике көнгә дә кала әле. Бер-ике көн ашыйсың шул пешергән әйберне. Ә балалар? Ә балалар? Балалар да ярдәм итәр, нәрсәдер кул астына керәләрме? Әйдә, без дә пешерик әле, безгә дә дигән. Кул аска керәләр. Алар инде күбрәк заказ бирәләр инде, кул аска керәләр дип. Пешереп карыйбыз дип. Шуны пешер, шуны әзерлә. Тоз, тоз салып, борыч салып, шуны пешер, моны пешер, шәңгә пешер. Менә. Коймак пешер. Шәңгәне кемнәр белми. Э, безнең якларда, безнең яклар дип әйтәм инде, Әгерҗе ягы булгач бит инде ул якка без якын Пермь якларына, Удмуртия. Бик тәмле итеп шәңгә пешерәләр бит инде. Шанги инде аның русча исеме, болай шәңгә. Э, сезнең якларда кемнәр белмиләр, алар ни диләр? Э, бәрәңге пәрәмәче, кемдер бәрәңге пәрәпәче ди, кемдер әйтә Якмыш дип тә әйтәләр. Ә кемдер әйтә бәрәңге тәкәсе дип. Юк, тәк, ансы башка бит. Ансы башка ризык. Ансы башка ризык. Миңа калса Ансы Актаныш, Мөслим, Азнакай якларында. Так. Так, без моны кая салабыз? Ярамда салып торам пока. Пока, әлеге. Ә, миңа бит моны кыздыра кирәктер безгә. Куя торсаң да була инде. Я, Гүзәл, мин әйдә моны тора кыздырырга куйым табаны. Анда без аны кыздырып алырбыз. Так. Кыздым. Онын, так, онны әйбәт, ну җитә. Он җитә. Калса, миңа калса җитә әйбәт. Он булды. Так. Һәм менә хәзер кемнәрнең мондый берне эшләгәне юк? Канатыгыз бармы? Күреп йә. Так. Канат кирәк буламы? Юк, канаты булырга тиеш. Юк, бар, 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 бар аның канаты. Канат булмаса инде безгә. Канатым. Канатым. Ә, манып кына чыгармыйсыңмыни? Әйдә бу. Сыямсың. Менә канатын бирдем мин сиңа, әйме? Әйдә, әйдә болай эшлибез гүзәл. Сыяммы, сыймыйм, менә монда манасың да. Әй. Ләкин төшереп җибәрмә, менә мисал. Аннан соң монда манасың да. Һәм Һәм табага. Табаңа салам. Әйдә табага. Ачып тор. Май сал. Май салар икән, тотар, кызсын әле ул. Кызса әйбәтрәк булыр иде ул. Бу дуслар исегезгә төшерәбез, бу ризыкның исеме. Хәтерлисеңме? Ничек дип атала? Кордон блю. Астагфирулла. Хәтерем яхшы икән. Кордон блю бу французский. Моны хәтта теге э, танылган, данлыклы дип әйтәбез инде. Людовик патшасы да бик яраткан ди бу кордон блю дигән ризыкны. Әллә нәрсә белмәдем мин. Әйста. Э, әйтмәсәң дә. Так. Безнең дә яраткан ризыкка әйләнеп ташламаса. Так. Булат килеп чыга бит. Була бит, нормально була. Килеп чыга бит бу. Слушай. Слушай. Әйбәт килеп чыга, әйдә. Ошый башлады. Ага. Сал менә. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Әле табасы кызып җитмәгән. Когдон белү ашысы килә башлады инде. Так. Попробуй шуны менә әйтмәскә. Була бит, була бит, була бит, Гүзәл, әйдә, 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 әйдә. Ага. О! Җиңнәреңне генә монда батырак күрмә, яме? Алып куй әле. Китек балта белән чабасы. Булдыкайны җиңне. Исе дә килә башлады. Сезгә исе киләме, дуслар? Когдон белү, сабыр итегез, яме бераз гына. Без сабыр иткәнне сез сабыр итәрсез. Булды. Без моны хәзер кыздырабыз. Без сиңа әле бер рубрика әзерләп куйдык, безнең хәл тапшыру шулай. Бу кызган арада без синең бер рубрика эшлибез. Шуңа күрә син мораль яктан әзер була тор. Син әзерләнгәнче без дуслар белән бергәләшеп тәмле реклама карыйбыз, тәмле көрәштә. ЗМК Яшел Үзән сөт эшкәртү комбинаты Татарстанда азык-төлек җитештерү буенча лидерлар рәтендә. Барлык төр продукция, сөтләр, эремчек, кефир, катык югары сыйфатлы чималдан эшләнелә. Очень важная корова, Васькино счастье, Обнимама брендлары Татарстанда һәр гаиләгә таныш. ЗМК Яшел Үзән сөт эшкәртү комбинаты продукциясе югары сыйфат билгесе. ТМТВ телеканалы Тәмле көрәш тапшыру дәвам итә һәм бездә кунакта бүген әлбәттә Гүзәл Уразова. Бик тәмле когдон блю дигән ризык безнең монда Пешә. Исе, исе килә башлады, исе чыга башлады. Тәмле исе чыга башлады. Көрәшә ул хәзерге вакытта Камила исемле телевизион тамашачыбызга каршы. Һәм инде без аңа тагын бер сынау әзерләп куйдык. Музыкант кешегә, җырчы кешегә, музыкада кайнаган кешегә, инде гомумән меломан кешегә музыкадан да башка сынау таба алмадык. Шулаймы? Музыка белән бәйле сынау булачак. Мин сиңа хәзер синең коллегаларыңның, дип әйтик инде, цех буенча дип әйтергә яраталар бит шулай хәзер шундый матур сүз бар. Матур сүз, әйе. Җырларын куячакмын, ләкин җырлары киредән яңгыраячак. Ахырдан башка таба. А, челленджлар. Әйе, сез бит син гаилә белән челленджлар үткәргән кеше бит. Син син белмисеңме инде ул челленджларны? Менә шундый челлендж булачак. Ярар. Без анда китербез син белән блогерлар хәзер. Әйе, менә. Хәзер. Инстаграмда да, Ютубта да хәзер, әлбәттә, ТМ ТВда да безне карап торалар. Әйдә, озакка сузмыйбыз. Әйдә. Беренче көй, беренче җыр. Киттек менә шул хәзер бит. Замана шундый. Телефоннан гына куеп җибәрәбез. Ой. Инде син җырга ошаган. Бу инглизчә җыр түгел микән? Ха, тавышы китә. А, тавыш булмаса авыррак була. Ну, Радик җырлаганнан. Әйе, ну анысын таныдым кем Радик җырлаган. Юләшин икәнен аңладым. Юрингри. Аңладым. Җырны аңладыңмы? Аңладым. Роза, роза, сөю гөлем. Ник урладың син? Нән мине. Шулайрак шикелле. На-на-на-на-най, на-на-на-на-най. Дөрес, оригиналда тыңларга форсатыбыз бар. Тыңлап алабыз оригиналда. Тегеде. Дөрес микән, юк микән дип. Менә. Регги ма бу? Теге көнчыгышмы? Шундый стиль. Дөрес. Дөрес. Бал бар. Киттек алдагысы. Син моны шулай ук миңа калса белергә тиешсеңдер, чөнки инде аңлалып кем икән? Айдар абый инде. Композиторын да бик яхшы беләсең син аны. Оскардыр инде. Оскар. Айдар. Айдар Аскарның күп җырларын җырладымы? Юк, бөтен җырлары әйбәт итеп. Син, син минем җанымны яртысы. Дөрес, әлбәттә, монда инде. Монда мин э, артыгын әйтеп ташладым бугай. Син минем җанымны яртысы, э, Айдар Галимов. Мин беләм инде. Менә, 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 менә. Бер, беренче ноталарыннан инде монда аңларга була, танырга була. Айдар абыйны танымыйча булмый. Әйе, алга таба тыңламасак та буладыр дип уйлыйм мин. Аңлашылгандыр. Киттек. Э, алдагы җырчыны танырсың микән, юк микән? Юктыр. Авыр булса да танырга кирәк булачак. Айдар абыйны танырга кирәк, танып була. Ә? Җырчысын таныдыңмы, Мөхиме? Үземне таный башладым шикелле. Нинди җыр соң әле? Ну инде, соңгы вакытта. Аңладым. Үземдә аралар. Дөрес. Дөрес җавап. Әйдә куеп торым үзеңә җырлап бир әле шулай дигән мин. Берәр кушымтасын яисә. Өзелде аралар, йөрәктә яралар. Аның кушымтасы зур түгел, аның э, беренче куплеты бик Куплеты озын. Куплеты озын. әйе. Э, Бу кемнең җыры? Рамил Асхадуллин көе. Рамил Асхадуллин көе. Әйе. Аранжировкасы аныкыдыр инде. Альбина Насырова сүзләре. Аранжировкасы да аныкы. Өзелде аралар, йөрәктә яралар, яңадан ялгарга. Дискотека. Нинди соң чара бар? Өзелде аралар, йөрәктә яралар. Яңадан ялгарга нинди соң чара бар? Еллар кергән, еллар кергән арага, син аларга, син аларга карама. Шул ярату, шул ярату җанымда алыштырмам яңага. Өзелде аралар, йөрәктә яралар. Ә, кушымта шулай гына. Өзелде аралар, йөрәктә яралар. Матур җыр, матур композиция. Әйе. Хит! Киттек алга таба. Әлегә бишле генә куярлык әле сиңа. Так, так, тагын ике җыр калып бара. Тагын ике җыр, ике җырчы. Таныйсың әле тавышыннан. Җырчысы кем? Бэк вокалда гүзәл түгелме монда? Тавышы тавышын танымыйсың? Кемдер? Танымыйм болар. Өстә бар. Туймазы егете. Октябрьский. Ришат мени? Төхвәтуллин җыры. Менә җырыннан танып булмый. Мин уйлаган идем, бу Җырыннан җиңелрәк танып булыр дип, булмый. әйе. Аның инде бу, әйтәм бит сиңа, бу аның супер хиты. Менә, Э, таныдыңмы? ау- Авыл Әйе, әйе. авылына багышланган җыр. Карамалы. Карамалы Гүбәй. Карамалы Гөбәй. э, Кара болай танып булмый икән. Бу җырлар, минем уйлавымча, яңгырарга тиеш иде әле безнең. Башта апрельдә, аннан соң май ахырында, хәзер инде августта булачак ТМТВ премияләрен тапшыру тантанасында. Менә. Әле Алла бирсә яңгырар дип ышанып калам. Алла бирсә кем? Ришатныкы гына түгел монда. Монда сезнең җырлар да яңгырарга тиештер дип саныйм Алла мин. бирсә, Алла бирсә. Алла бирсә, Алла бирсә, менә бу концерт сезоны дуслар инде башланып китсә, Ярар, сабан туйлар турында без әйтмибез инде. Кем белә әле, бәлкем сабан туйлары да булып куймагае Алланың Булсын инде, рәхмәте булсын, булсын иде инде ул. Менә э, премия Алла бирсә булачак. Так, киттек алга таба. Һәммәгә соңгысы, соңгы Кемдә инде мондый инструмент бар? Танып та Аңладым, булмый. аңладым. Моны җырына да танып була инде. Салават абый. Салкын чәй. Әй. Җәй көне бигрәк тә актуальный салкын чәй җыры. Җәй генә эссе килсен, бирсен Ходай. Ой, булсын инде җәе. Кышы кыш булмады. Язы яз булмады. Эй! Ни концертлары әйбәтләп булмады. Ни концертлары булмады. Нинди ел бу? Кәбисә елы бит. Вот. Сакланып кына исән сау үткәреп җибәрергә инде бу елны. Алла бирсен. Салават абый. Аявы, ялгыз. Таба. Киттек. Гомерем шулай узармы гел сине генә көтеп. Көнне өстәл янында суынган чәйләр эчеп. Һей, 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 булды. Бик зур рәхмәт. Булдымы? Бишле. Китим Бишле. Ну ярар, с минусом менә Ришат өчен. Ришат өчен. Бер минус куям инде ярар. Ришат ачуланды инде миңа. С минусом 5. Ну, аны чынлап та танып булмый. Менә мин э, мин үземне танымас идем, миңа калса, чиктер җайсызрак булды. Я, безнең Гордон О, әйбәт пешә бит бу Була бу? Гордон блю дигән ризык. Исе тәмле. Э, пешеп чыгарга тиеш. Я, э, киләсе менә бу җәй айлары дип әйтәбез инде. Әле ниндидер хәп план кору шулай ук миңа калса дөрес булмастыр, әйме? Инде Юк, миңа планнар калса, корырга менә кирәкме? иң зур Нәрсә концертлар- эшләргә әйдә, менә телевизион тамашачылар киңәшләр бирә, менә нәрсә эшләргә кирәк җәй көне? Җәй көне нәрсә эшләргә кирәк? Нәрсә эшләргә кирәк? Син нишлисез? Сез нишләргә җыенасыз? Без, э, Аллага шөкер. Изоляция бетсә концертлар куячаксызмы җәй көне әллә әзерләнәсез? Безнең җәй көне гомумән әзерлек бара. Сабантуйлар була бит инде. Әзерлек бара. Без җәй көне бик концертлар бик куй, күп куймыйбыз. Ну, э, тышкы open airлар дип әйтәбез инде без аны куйсак кына. Андый open airлар да булырга тиеш иде бу сезонда. Бәлки ачылып китсә, мөмкинчелек бирсәләр, әй күк йөзләр ачылып китсә, бәлки андый концертларыбыз да безнең булыр ачык һавада. Ә, әлегә без 17 сезонга әзерлек бара, без яңа җырлар өстендә эшлибез, ха клиплар менә төшерә башлыйбыз, Алла бирсә. Җәй көне инде шулай булачак. Җәй көне әйе. Аннан соң бакчада эшләр күп. Балалар белән мәш киләбез, авылга кайтып киләбез, җиләк җыябыз. Авылга ике якка да кайтып киләсезме? Әлбәттә, әлбәттә, без ике якка да кайтырга инде күптән-күптән теләк зур. Илдар якларга да кайтасы килә. Безнең инде традиция иде менә аралары зурмы менә? Бары бит инде Пермь, Башкортстан яклары. Башкортстанга дисәк тә менә районнар ничек? Безнең Пермь өлкәсе белән э, Илдарларга барып җиткәнче шулай ук 600 э, чакрым була. Ерак икән. Э, Казаннан Илдарларга кайтып җитәргә шулай ук 600 чакрым. Менә шулай ничектер ерак. Өчпочмак шундый. Өчпочмак була инде. Килеп чыга икән. Шуңа күрә Пермьгә шулай ук Пермьга моннан шулай ук 680 чакрым. Бөтенесе 680 менә. Бардага дип әйтик инде, Пермьга үзенә түгел, Бардага кайтабыз бит инде без. Шуңа күрә эш күп инде ул җәй көне, әле җитми дә кала әле ул җәй. Әле кемнәр бит ялларын да планлаштырып куйганнар җәйгә. Менә шунда барабыз, монда барабыз дип. А? Шуңа күрә э, нинди Да, безнең дә барасы килгән. Нинди, э, беләсеңме? Без инде өч ел Лайфхак дип инде теге инсайтмы? Менә инсайт диләр бит инде, Әйе. Алдан алып куйма икән. Да, без дә менә алдан бер нәрсә уйлашмаган идек. Барырбыз, ярар, булыр әле дип кенә уйлаган идек. Менә булмады да куйды, шуңа күрә. Әлбәттә. Путевкаларны, юлламаларны әйтәр инде, әлбәттә, алдан алса алсыннар була дип. Менә моннан соң инде миңа калса, бер атна кала, 5 көн, 3 көн кала алырга кирәктер дип уйлыйм инде. Горячка, горячий путевкалар. Горячийлар булмыймы, ха, горячий лепешкалар, путевкалар. Әле булса әле. Яра, без инде барыбер ышанып калабыз, барысы да яхшы булыр дип. Шулай булсын инде. Концерт сезоннары да үз эшчәнлеген башлап китер һәм э, Иң мөһиме, әйтәсем килгән, без зур арена концертларын бирә алдык. Мин шуңа күрә бик бәхетлемен. Аллага шөкер. Менә бит өлгердең, ә? Өлгердек без, әй, шуннан соң бит инде бөтен нәрсә ябылып китте. Шуңа күрә рәхмәт тамашачыларга, түзем булып, менә э, безнең концертлар вакыты чоры булганда рәхәтләнеп заллар тутырып, тутырып килделәр. Хәзер тыныч кына көтәбез. Һәм шушы заманнарны матур гына уздырып җибәреп, сау-исән булыйк. Иң мөһиме шул, җәй көне эш табыла ул. Э, уңышлар зур күп булсын, уңыш алырлык булсын. Менә бәрәңгеләр утырттык, ха, бәрәңгеләр уңышлы булсын. Безнең дә монда бик уңышлы пеште бугай инде бөтен нәрсә ризыкларыбыз. Син сүндердеңме әллә моны э, бигрәк? Юк, мин моны әз генә теге томалап пешерә, теге русча сүзе томиться диләр бит э, әле. Шулаймы, ярар. Карында гына итеп пешерә. Чөнки як-яклары инде аның кызып чыкты, бераз бер ягы бераз гына кипте. Әз генә, чуть-чуть кенә. Яра, була инде ул. Ансы гына инде, бөтен кешедә була. Я, дуслар, безнең кабаттан тәмле көрәшебездә тәмле реклама эфирга чыга. Бу арада инде без әлеге ризыкны алып, кисеп, хәзер дегустация ясарга әзер булыйк. дуслар, шулай иттереп, тәмле көрәшебез инде ахырына да якынлашты. Безнең француз ризыгы, татар кызы э, Гүзәл француз ризыгы кордон блю пешерде бүген. Кордон блю татарча булды. Әй, татарча килеп чыкты. Я, карыйк әле, әйдә фотосын чагыштырып. Менә Камила җибәргәнне карыйбыз, име? Һәм син пешергән. Ну, бу бик ошаш. Бик ошаш. Үзең ничек бәялисең? Кара әле, юк, мин монда беләсеңме нәрсә уйлыйм? Бу моны пешерә пешерә инде кулын шуның хәтле теге оста иттереп теге эшләгән дип әйтикме инде, гомумән. Русча сүзе бар, руку набила дип, әйме? Син әле беренче тапкыр гына пешердең. Бу инде остарып беткән моны пешерә. Беренчегә күрәм әле. Беренче күрә. Мин дә әле моны. Ну, шуңа охшашрак ризыклар ашаган бар иде. Гаеп итмә туган булды инде. Әйе, гаеп итмә туган. Пешердем сиңа суган. Ну, болай... Кордон блю пешердем. Миңа калса, ну, син бәя бир инде миңа. Нормально кебек инде. Нормально инде. Ризыктан. Кая да бер дүрт, әй, ризыкны әйтергә ярамый. Дүртлегә точно тарта инде бу. Ярар, дүрт. Плюсом. Ярар. Куйсак та була. Бу ниләр өчен, укроплар өчен. Укроп, укроп әзрәк кенә безне көткәнче. Гүзәл, беләсең, бүген шундый көн, Бүген ничек дип әйтергә икән сиңа менә. Бераздан җылыйсы да килә. Безнең инде Җылама була. Җиденче сезоныбыз ахырына якынлашты. Ә, ансы. Әйе, тәмле көрәштә, тәмле көрәш э, сезоны инде без төгәллибез бу сезонда. Чөнки язның соңгы көннәре менә. Соңгы тапшыру, соңгы әле крайний димән, без крайний белмим, татарча ничек сүзе бардыр аның. Сезонны ябабыз. Ябабыз сезонны. Ябабыз менә озын сүзнең кыскасы. Һәм Тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге табаны без сиңа рәхәтләнеп бүләк итәбез. Сиңа бүләк итәбез. Әйдә монда җиңү, җиңүче турында мин сөйләшеп тә тормыйм. Менә синең гаиләгә өч бала, әнисе. Рәхмәт, Булат. Самоизоляциядә күп пешерергә туры килгәндер дип уйлыйм. Теге табалар инде бераз гына хәзер киеп тә киткән булсалар, белмим, нәрсәдер эшләгән булсалар, менә яңасы сиңа. Рәхмәт, Булат. Апгрейд. Бик зур рәхмәт, Булат. Мин чыннан да э, бик э, рәхәтләнеп бүген сөенеп килдем сезнең тапшыруга. Менә сезон ябылуына җитешеп калганмын икән. Өлгердең, соңгы вагонга сикердең. Соңгы вагонга утырып, утырып. Шуңа күрә мин э, рөхсәт итсәң, бу табаны Камиләгә бирәсем килә. Менә шушы рецептны язып җибәргән кызга. Бәлки инде күпләренең тәмле пешереп ашый торган ризыгына әйләнер бу. Бик матур исемле, әйе, татарча пешереләр аны. Һәм инде сиңа менә бездән истәлек итеп шушы тапшырудан истәлек итеп шушы табаны сиңа җибәр җибәрәсем килә. Ай, менә бит, ә, менә бит джекпот, бинго. Бу мондый очракта, мондый очракта әгәр дә менә тапшыруда җиңгән җырчы, артист үзенең бүләген тапшыра икән, әйме? Әйе. Мин болай дип әйтәм. Камила, Түбән Камада яшәүче Камила, тыңла, пожалуйста, зинһар өчен мине зур игътибар белән. Гүзәл белән Илдар Түбән Камага концерт белән килгәч, син беренче рәттә утырырга тиеш булачаксың, яме. Менә бу табаны күтәреп киләсеңме, килмисеңме ансы синең эш. Иң мөһиме, концертка син килергә тиеш гаиләң белән. Менә. Менә шарты шулай. Шулай. Булсын әле. Ярар, шулай булсын. Гүзәл, бик зур рәхмәт килгәнең өчен. Рәхмәт, үзегезгә чакырган өчен. Бу әле соңгы бүләк түгел, ярар, бу бүләкне саттык, яме монда Камиләгә әйттек. Әйе, әйе. Әле тагын безнең тагын бер сюрприз бар бит. Безнең тапшыру спонсор булган Яшел Үзән сөт эшкәртү комбинаты, ЗМК диләр инде. Менә бу барлык төр мин монда килеп басыйм әле. Безгә мени бу? Бу безгә түгел, бу сиңа. Синең гаиләңә. Безгә бу миңа түгел, бу синең, сезнең гаиләгә булачак. Менә монда күрәсеңме? Бу Васькина счастье, обни мама, очень важный корова сөтләре, менә бу эремчекләре барысы да свежий, әле бүген генә китерделәр. Менә боларны алып кайтып, гаиләңне сыйлыйсың, үзең дә сыйланасың. Бик зур Бу бүләкләр барысы да сезнең гаиләгә. Яме? Бик зур рәхмәт. Шулай ук тапшыруыбызның спонсоры Яшел Үзән сөт эшкәртү комбинатыннан. Яшел Үзән сөт эшкәртү комбинаты ул Татарстанда азык-төлек җитештерү буенча лидерлар рәтендә. Барлык төр продукция, сөтләр, эремчек, кефир, катык югары сыйфатлы чималдан эшләнелә. Очень важная корова, әйткәнемчә, менә Васькино счастье, Абнимама брендлары, ул инде Татарстанда һәр гаиләгә таныш. ЗМК Яшел Үзән сөт эшкәртү комбинаты продукциясе югары сыйфат билгесе. Мин үзем дә аны кулланам, үзем дә һәрвакыт безнең гаиләдә гел аны сатып ала. Сезгә дә, дуслар, киңәш итәм, киңәш итәбез. Бик зур рәхмәт сезгә бүләкләрегез өчен. Алланың рәхмәте яусын. Менә кылган изгелегең әйләнеп тә кайтты, күрәсең үзеңә. Аллага шөкер. Сезгә дә шундый өеп-өеп бирсен көтмәгән җирләрдән. Рәхмәт. Амин. Дуслар, э, ашларыгыз тәмле булсын, ризыкларыгыз тәмле булсын. Өстәлләрегез ризык тулы булсын. Беркайчан да икмәктән, ризыктан Ходай аермасын. Бергә күрешергә язсын ТМТВ телеканалында. Гүзәл, синең гаиләгә, иҗади гаиләңә без зурдан зур уңышлар теләп калабыз. Концертлар белән әле очрашырга язсын, зур заллар шулай ук җыерга язсын. Һәм инде менә тамашачылар белән безнең ара беркайчан да өзелмәсен. ТМТВ телеканалында һәм инде концерт мәйданчыкларында һәм дә залларында дип әйтәм. Тәмле яшик, тәмле ашыйк, тәмле көрәшне һәр атна саен ТМТВ телеканалында күзәтеп барыйк. Алдагы сезонга кадәр без инде мөгаен саубуллашырбыз. Кем белә, бәлкем җәй айларында да әле тагын нәрсәдер майтарып булыр. Әлегә саубуллашыйк бу сезонда. Сау булыгыз, Гүзәл, сиңа рәхмәт. Сау булыгыз, күрешергә язсын.